Миңа ешкына сездән хатлар килә. Артистлардан тыш, сәхнә тормышы белән яшәмәгән башка шәхесләр турында да сөйләсәгез иде дигән эчтәлектәге хатларыгызны истә тотып, бүген без нәкъ менә тормышы сәхнә белән түгел, спорт белән бәйле булган, бик тә үзенчәлекле шәхес, күренекле шәхес, мөмкинлекләре шикләнгән спортчылар арасында армрестлинг буенча дөнья, Европа, Россия, Татарстан чемпионы Фәнис Нуретдинов бездә кунакта. Исәнмесез? Инде әйткәнемчә, бүген безнең кунагыбыз бик тә үзенчәлекле шәхес. Фәнис әфәнде, исәнмесез? Исәнмез, Замира ханым. Исәнмез, хөрмәтле тамашачылар. Мин тапшырыгызның башында ук әйтеп куйдым. Мөмкинлекләре шикләнгән дигәч, инде күпләр уйлагандыр, кара әле монда Әлмәндәр бабай әйтмәшле гренадирдай бер җегет утыра. Нәрсә белән бәйле икән дә сезнең мөмкинлекләре шикләнгән дигән сүзебез башта шуңа ачыклык кертик әле. Mümkünlikleri şekillengediğinden min 70-72 yıllarda armiya saflarında hizmet ettim. Xabarovsk ülkesinde. Şu vakitte noyabrda demir bulurga teyişi, min sentyabrda ayağımı sındırdım. Ayağımı sındırıp hospitalde devalandım. Bu zakın ayağı kalmadı, dürüst kıyık yalgandı. Dürüstün etken vakitte хирург отпускıdaydı, okulismin operasyon yasadı. Roşni dəril bilen pyatkını svirlit etip, Штыркертеп, шунда скаба белән 2 кирпич асып куйдылар. Шунда вытяжкада яттым. Сизеп торам, дөрес ялганмаган, бармаклар кәкрәя. Минем сиек тартылмады, буын тартылды, сука җилләр тартылып, бармаклар кәкрәйде. Аортуга түзәммәдем, карагыз әле симик асап карадылар да, уже тегендә мозоль образоваться иткән минем аяк кыек ялганды. Монда минем пешкән яралары бар иде. Шуның нәтиҗәсендә операция ясый алмадылар. Шулай кыек ялганга килеш кайтып киттем мин. Исәбем бар иде, Курганга операциягә барырга, Елизаров операциясенә. Әтигә язган инде, баштан кайтты, әтигеләргә белгертмәдем, сындырып ятам госпитальдә дип. Яшьләр солдатларны иретергә калдырдылар дип әйткән. Баштан кайтты, аннан соң ди, теләсәгә китәрсең ди. Мин әзрәк монда бер әйбәт эш таптым, эшләп кайтам дип шунда бармакчы. Курганга китәсез. Курганга китәсен, барып чыкмады. Армиядан кайттым да инде хәзер. Беренче комсомольский путевка белән җибәрделәр Чаллыга. Чаллыда мин шәһәренә киттем, учеником, фрезеровщиком. Фрезеровщик булып, учеником станок янда икенекен басып тордым, аяк гәбәши килештерә китте. Бардым хирургка, күрсәттем дә карады. Эй, сынок, ты разве с такой ногой будешь фрезеровщиком работать? Менә миндә дә участник войны ди, нәкъ синең шикелле осколклар ләккән. Нишләргә синең беләдем, мин сөйләп бирдем монда хәзер кыскача гына ничек булганын. Әтиемнең сугыш ветераны булганда әйтеп бирдем. Менә монда институт бар ди, травматология, ортопедия ди. Анда 4 елга якын чиратта торырга кирәк. Акча түләп тә, минем анда мөмкинлегем юк. Туктагыз әле, минем бер танышым бар ди, Никитин дигән бер доцент бар ди. Шуларга шалтыратты да, bir монда КамАЗ төзүче bir яшь егет килгән. Менә ди күңелем ашады, ничектер, надо помочь ди. Ярар, иртәгә килсен ди. Янда бардым да мине шул салды, ул яткырдылар. Аяк кәкре алганган бит инде, кирдән сындырдылар да, әзрәк тур айтып куйдылар инде. Киләсе вакытта, киләсе елларында можно бер один варианты замкнешь сустав дип, мине шулай итеп затып юәрде мин. Шуның içinde хәзер дә Минский халкын яратам, Белоруссия миңа якын, шундый мәрхәмәтле кешеләр бар икән дип, искә алып торам инде. Шуңа төзелдеме инде аягыз? Улай белән шулай ярдәм инде мин эшләдем. Кыскача гына әйткәндә, инвалидность бит инде алмыйча кайтып киттем. Минем по окончании срока службы дип бит военный билеткә печать куйдылар, минем срок службы бетте. Кайттым да мин комиссияда узып бирү бит инде шул килеш эшләп бердем. Яшьлек белән? Яшьлек белән инде. 84нче елны бармаклар бит кәкре калган, гелбәрләр, тагын операция ясаттым. 2 бармакны турайттырдылар бит минем хәзер. Сухожилийләр, мин артроз тезләрдә башланган иде. Миңа 2нче группа бирделәр хәзер. 2нче группа бирделәр дә 1 елдан соң кире ызынайтырга барга тиешим Казанга. Аның için 20 мәл дидем дә, группага да бармадым, битте. Шулай итеп 2004 елда кире комиссия узарга бардым да, хәзер карадылар да, миңа группа бирделәр инде. Менә шул 4 елда мин инвалидлыкта инде. Ничек бу инвалидлар арасына керешеп киттем. 2003 елда бездә Ләйсән иҗади
әдәби оешма бар, башлангыч язучылар Чаллыда. берләшмәсенең Чаллыда. Әйе. Шул язучылар берләшмәсенә йөри башладым. Шунда Ничек, туктагыз әле. Сез язучылар берләшмәсенә нинди ничек әйтгәндә теләгегез беләнме, нинди шөгыльлегез беләнме, ничек йөри башладыгыз сез анда? Миңа тәкъдим иттеләр. Мин мәзәкләр язар идем инде. Татарстан яшьләренә, Шәһри Чаллыга. Нәсе язучылык стагыз да бар. Әйе, күреп торам мәсьәләдәге китаплардан әйе. Китапларым бар инде. Чакырдылар, давай Ләйсән түгәрәнә киләле. Анда безнең киңәшләр дә бар. Кешеләрнең язганына игътибар итәсең, зур гына практика, опыт та аласың. Син анда барлык язучылар да шул әдәби берләшмәдән барда иҗат юлына чыккан кешеләр дип әйтергә кирәк инде. Шунда танышып киттем Рәкит Әбделманов белән. Рәкит Әбделманов Идел Урал Хәйрия фондының җитәкчесе, инвалидлар белән төрле автопробегларга йөри, Татарстан буенча сәяхәтләргә йөри. Без әле 5 ел рәттән ана шул Возрождение дибез бит инде Булгарга, Свияжскийга, инвалидларның китапларын, төрле художество рәсемнәрен, төрле ясалган әйберләрен сатып, әзрәк акчалар алып, җыеп ярдәм иттек шул Возрождениегә да. Шулай итеп, миңа Возрождениегә барып, мин Тимер Шәрипович белән дә кул күрешеп исәнләшергә туры килгән иде әле. Вот Рәкит шул тәкъдим ясап инде, инвалидлар сабантуе була безнең Чалда. Шул инвалидлар сабантуенда катнашып киттем. Анда бер инвалид егетебез бар, Шамил Мазунов дигән кичле егет, беренче елны җиңде ул мине. Без аның белән шөгыльләнергә тотындык. Ул минем тренерым булып китте, Шамил Мазунов. Бик хөрмәткә лаеклы кеше. Ул да Миракан сервында чемпион бирә, анда тренировать иткән кеше. Аның киңәшләре белән мин нык көч туплый башладым. Улның бер сүзе минем хәтергә калды. Нет непобедимых людей дип әйтә торган. Шул шөгыльләнергә кирәк, шөгыльләнергә. Шуннан соң Сезгә ничә яшь вакытта? Ул вакытта миңа 54 яшь инде. Сез армрестлинг белән 54 яшьтә шөгыльләнә башладыгыз, шулаймы? Шуны белдереп әйтәсем килә. 97-98 елларда Тукай сабантуенда катнаштым мин. Чаллының Тукай район сабантуенда. Анда беренче елны 2нче урында калдым, икенче елна 2нче урында калдым, 98 елны. Анда әзрәк керәшем бар инде. Монда ниндидер бер кич булган инде, значит, дигән сүзне әйтәсем килә. Аннан шул 2006 елда Татарстан чемпионаты булды. Татарстан чемпионатында мин беренче урын алдым. 2006 елда беренче урын алдым. 2008 елны Валерий Терешев дигән деловой егете бар, анарга оттырдым мин, шөгыльләнгән, хәзерләнгән, минем яхшы соперник булды. Инде 2009 елга мин әзерләндем. 2010 елда да шулай аттым. Менә шулай итеп 10 ел дәврендә мин Татарстан чемпионы булып калдым. Европа, дөнья чемпионатларына анда инде үз теләгегез белән менә катнашу заявкалар бирәтегез. Сез инде Татарстаннан вәкил итеп җибәрәләр. Без Татарстанда беренче урын алгач, biz Мәскәүгә Россия чемпионатына барабыз бит инде. Россия чемпионатында әгәр дә урын алсаң, без Европа чемпионатына. Минем мөмкинлекләре чикле спортчылар арасында Европа чемпионатында 4 тапкыр бронзовый призер булдым инде Европа чемпионатында. И шунда ветераннар арасында катнашырга тындым, ветеран спортчылар арасында. 2009 елда беренче тапкыр София шәһәренә бардым. София шәһәрендә инвалидлар арасында катнашып бронза, ветераннар арасында катнашып тагын бронза медаль алдым. Менә шулай китте. Анасын Турциягә, анасын Польша, Литва. 2012 ел минем өчен бик тә күңелле елда дип әйтергә була, күңелсез ел дип әйтергә була. Ни өчен күңелле? Әйдәгез күңелдән башлыйк әле. Күңелдән башлыйбыз алайса. 2012 елда миңа 60 яшь булды. Мастер спорт Россиянең мастер спорт дәрәҗәсе дигән дипломны бирделәр бит инде. Значогын да тапшырдылар. Мин мастер спорта булдым. И заслугы перед городом дигән медаль белән бүләкләделәр. Аннан соң Польшага бардык, Европа чемпионаты булды. Европа чемпионатында мин алтын һәм көмеш медаль алып чемпион булдым. Бу ветераннар арасында, инвалидлар арасында 2 бронза алып кайттым, 4 медаль белән кайттым. Безне монда Казанда да каршыладылар. Поезддан төшкән вакытта, давай, Фәнис абзый сине ла кеше, 4 медалең бар, иң беренче сине дип ветеран дип поезддан чырдылар. Безне монда каршыладылар инде. Күңелсез нәрсәдән гыйбарәт? Күңелсез Европа чемпионатында җиңеп кайттым бит инде хәзер. Киттем Петров Сабантуена. Петров Сабантуй 12 июльдә була бит инде. 12 июльдә кул көрәштергән вакытта Әлмәтнең Кузьмин Игорь дигән егет белән көрәштергәндә менә моннан Сухожилин издердем.
Менә монда урында күреп тора. Әйе. Мен аны уйламадым да, шырт итте дә, мәтем нәрсә булды икән бу? Кулы слабый бит инде, бөгелеп китте. Уйламадым, әле ярый шул килеш таяк тартышырга бармакчы идем бит. Таяк тартышырга өлгермәдем, язылырга керә идем бит тартышырга. Уйламыйм да бер нәрсә юк. Таяк тартышу дигәндә, мин анда 2009-да, 2010-да бер елны 3нче урында, бер елны 2нче урын алганым таяк тартышу буенча. Ярый кермәгәнем, кайттым, 2нче көнне карыйм, кул синәк кына монда караяммы ич. Үзе ясаттым да, карадылар, двухглавый, 2 сухожилиседә эзелгән. Менә моннан хәзер. Төштем дә операция ясап тектеләр бит инде. Метелов дигән врач ясаган, 2нче көнне керде дә, ну как башвараңа селкенә, селкенә. Ну шунысы гына кул баралмый. Менә моннан тарта кул башым. Сухожилие кыскарган, акчаны алып булмый хәзер. Алам шул кул белән, бу сыбырлы бетмәй инде шундай нәрсә. Шулай 2012 елның күңелсезден бит хәзер нигә сентябрь айында барырга кирәк миңа чемпионат мирга, Бразилиягә, Сан-Паулуга. Чемпионат мирга бит инде. Россия команда составында барасы килә хәзер. Нишләргә монда лангет куйдылар. Шул килешәле машинада рульдә да йөрим. Бу кул белән әкертен скоростка салам бит инде шулай йөрим. Юк, барасы килә. Бардым да хартаны семик асада инде карадык. Мен әйтәм, теләсәгез нишләгез врачка. Мин сезгә ризалык бирәм ди. Бирсәгез дә, бирмәсәгез дә, мен шундый 300 бар китәм, мин барам. Алайса барсаң, күрәм инде, син үҗәт егеткә шагасың ди. Сул кулыңа керәш инде. Мәсәлән, нагрузка бирмәде. Алдым, бәле бит кул бегелмәй. Монда ялы массажлар ясап, ниләр ясап, сауналар ясап, кашыкны авызга китерә башладым хәзер. Кашык авызга килә. Барып сул бар. Барып сул кулга керәштереп бит инде серебрап кайттым. Ул минем өчен баштан кайгылы ни булса инде, икенче яктан бар шатырды булды. Сездә үҗәтлек Аякка операция ясатырга кирәк. Бу 13нче ел бит инде. Әйе. Аякка күптәннән уйлаганым, сустав авыртып ире, шулай замык атиттерсәң, авырту бетә дигәннәр. Замык атитүендә суставны бик катырасың, галинаступ атала бит инде, тубык буынын. Катырасың да шлюп наба инде, медвежий стопа дип әйтәләр бит, шулай йөресеңдер дип. Яттым БСМПга, больницага хәзер үзебезнең чалда. Миңа булырга тиеш пятница көнне операция, среда көнне бер Илдар дигән травматолог килә, менә ди яңа мин курганнан кайттым ди. Галинаступ суставын алыштыра башлаганнарында ди. Юк бит инде менә миңа каяны чырый. Таттым да киттем бит инде. Фотофара әйтеп Курганга бардым. Курганда ясадылар, ул операцияны алыштырдылар. Шуның белән бит инде кайттым хәзер кастилләр белән. Чаллыга кайттым. Яра төзәлми. Нишләргә хәзер чем? Ясадылар пересадка, 3 тапкыр пересадка ясыйлар, тире ябыштыралар. Иштән бәрә дә чыга, инфекция калган бит инде хәзер, инфекция. Нинди генә мастертсәң дә, юк килеп чыга инде хәзер. Врачлар да аптырадылар, кан начар йөриләр. Bundan тамырларын алып шунтирование ясадылар. Кан яхшы йөрсен өчен. Юк, алай да төзәлмәй. Нишләргә хәзер? Мәтәм искусственный суставны алдырга кирәк бит инде. Курганга барсаң, тагын инде мәтәм еракка китә, нигә монда гына сөйләштем дә врачлар белән. Үзебезнең травматологиядә генә алдырдым хәзер ул искусственный суставны да. Аппарат Илизаровны куйдылар, кире замыканьега. Мин шушы системага киреләнеп кайттым. Баштагы башлаган эшемне Курганга китеп быздым бит инде, кире кайттым монда. Аппарат Илизаров белән йөрим хәзер, әпәт төзәлми бит инде. Юк, никак төзәлми. Төрле ниләр ясап карадылар, юк та юк инде хәзер. Шул килеш хәзер яттым 9нчы горбольницага. Төзәтәбез без синең аягыңда, горячий уколлар бергәннәр, Юрий Сальманович дигән доктор инде, бик опытлы кеше. Кайнар уколлар бирә хәзер, карый аягым минем төзәлеп китте бит. Бу антибиотиклар инде шуның өстенә төзәлеп китте аягым. Ярасы бетте хәзер. Шулай аппаратта алган бит инде, йөрим, ярышларга катнашам. 2004 елны шул аппарат Илизаров белән чемпионат мира киттем бит. Польшага барам. 2 култык аягында аркалары узак, сикертәм. Юк инде, хатын әйтә инде, синең башың мең личиттәргә кирәк инде хәзер монда. Аягың түгел башың. Шул Польшага бараш утыртып керәштерделәр дигән инде. Утыртып керәштермәделәр. Распискадылар, согласно своим здоровьем дип, ине баскан килеш керәштем мин. 4нче урында гына калдым. Язмыш тапшыруы сезнең белән. Безнең бүгенге кунагыбыз дөнья чемпионы, Россия буенча Европа чемпионы, шулай ук Татарстан һәм Россия чемпионы, Россиянең спорт мастеры Фәнис әфәнде Нурдинов бездә бүгенге кунакта. Мин сезне тыңлап утырам һәм сезнең ихтияр көчегезгә шаклар катам.
Кем булса инде безнең чөнки җәмгыятьтә бар шундый кешеләр, авырумын дип, минем кулдан килмәде, бик тиз бирешәләр. Менә бу нәрсә белән бәйле ул бирешмәүлек, үҗәтлек? Холыкмы ул? Яисә инде бу исбат итәргә теләүме? Үзеңнең кулыңнан килүен менә шушы зур-зур эшләрнең. Беренче сүзгә булай дип әйтәм, мин халык дим. Икенчесендә кемдә булса берәрсе әйтсә, исбат итү дәрәҗәсенә килеп җитешә. Менә ул мәсьәлә буенча тагын әйтеп китәләм. 2016 елны минем иптәшем Әлки ягыннан, Базарный Матактан, әбиебез үлгәч, март ахырында шунда кайтып киттек. Әбине җирләгән вакытта минем халым китте. Изләрем агарды хәзер, кайнага карап тор, нәрсә булды сиңа ди? Әйдә ди, утырып торды, ял итте, машинага барып утырдым. Мин уйламаганда, миндә ул инфаркт булган икән. Шул килеш бит инде кайттым, әбине җирләдек, кайттым, давление чөтө хал китә. Иптәшем әйтә, изләрең агарды синең ди. Скорый чакырдык та, давление төшкән. Ике кыз бармы сеңлеккесе? Бар дим, карадылар да хәзер. Абый җенегез, әйдәгез, халыгыз начарсызын ди. Мине шул скорый помощьта төшкән вакытта венага җиткеси бәреп кенә төштеләр инде. Төште, мине каршы алган доктор карады. О, сезнең иштапкыр инфарктыгыз булган ди. Сез ди бәхетле кеше икәнсез, в рубашка родились диде. Инфарктыгыз булган ди. Сизмәгәнсезне? Да, ике кан тамыры минем йөзгә тыгылган булган, берсе 80-гә. Шулай йөрелгән. Әллә ул гарачык, әллә тромбы кузгалган, әллә нәрсә монсын әйтәлмим аны. Бер ничектә исбатлап булмый моны, беркемдә дә гаепләп тә булмый. Или шулай вакыты җиткән, или Ходай тәгаләдән килгән, шулай гомерне сакларга булган. Менә шулай итеп операция. Сәламәтлегегездә булган инде ул бит инде организмда нык. Шулайдыр инде, әйе. Шулай итеп инфаркт яса чыкканнан соң инде миңа Руби Саби Зарипов әйтте. Безнең Руби Саби Зарипов данлыклы кеше, композитор да, җырчы да, үзе спортсмен кеше. Авыр атлетика буенча аштан күтәргән кеше бит инде. Ой, фәнис инфаркттан соң белмим, малай мондай дәрәҗәләргә ирешә алмасыдыр инде дип куйды. Сезнең сорауыгызга җавапның берсе шул булыр дип әйтәм инде мин. Исбатлыйсыгыз килде сезнең. Этәргеч ясадыл миңа. Тукталым әйтәм. Ничәле мин кирдәм әйтәм, кайта алмам икән, спортка дим хәзер. Вот шулда этәргеч булды. Хәзер бит инде килде 1 апрельдә миңа операция ясадылар. Шунтирование. 12 апрельдә чыктым. 12 апрельдә Мишәрләр дигән концерт була иде. Мин больницага ятырмын дип уйламаган идем. Бит алып куйган идем. Халидә Бигичева килә бит инде безнең монда. Минем хатыным да аны тыңларга ярата, үзем дә яратам. Концерт миңа 2 ай ярым машинага утырга ярамый. Минем 12-нче чыккан. Менә бу үҗәтлек мин тилелекме белмәсә әйтәм булсын. Машинага утырып киттем. Бүләгемдә бар бит инде хәзер. Рәшит абый Шанкай килгән иде, матур дип мәзәкләр сөйләде, килдереп инде хәзер. Рәшит абый мәтәм кызык мәзәкләр сөйләп куя. Мин дә мәтәм хатын кызларга карата бер сөйлим әле. Менә хатын кызлар бер әйтсәләр мәтәм. Иратларның авызын ябалар да куялар инде мәтәм. Менә бер безнең Минзифа дигән хатын иптәшенең авызын япкан да куйган. Менә шулай иттереп түземлеге беткәндер инде мискиннең. Җәйттеме Госман хатыннан мотоцикл сырый. Кеше ирләре ди матай белән печән ташый ди. Әйдә ди, алык миңа да матай ди. Мотоцикл музда булды битен заманда. Хатынның бу сүзне ишетәсе дә килми. Чөнки Госман матайда егылып, глушитель гоягын пешереп, озак кына бүлнистә яткан. Хатыны бүлнис юлларында йөреп туйган инде күрәмсең. Чираттагы сорауында матай дигәч, хатыны түзме битен, йөрәгәреннән дә верне. Кулын шапылдатып суга да менә ди сиңа ди матай ди. Тіне бұйы қатай дей, егіліп та түшмесін дей, глушительне әпішмесін дей. Концертның бітір ақырынан мұнда тамашачының көңілі көтерілді. Міне сиңа матай деп қайтып кеттілер концерттан. Міне шындай халда болған еді. Элек мезеклер язу дегеннен бітінден шүлесен түгәрегіне ердім бітінді. Мені элек баштағы вақытта қызықсындырайды. Ауылдағы болған элекке халләр, ауылдағы әбиләр, бабайлар, бір нәрсе білмегендер битенде. Алар бүтін нәрсеге яңалық қаптырап қалғандар. Менә шундай мәзәкләрнең берсе, элеккеге менә ылы кешеләр тыңлап утыраларды, игътибар итеп, исләренә төшереп җибәрәләр. Авылда радио кертә торган заманда, иң беренче радио үзлегә чыгып куялар битенде. Эшләпә, түгәрәк радио әле без аны үзебездә хәтерлибез хәзер. Халык җыелган битенде, кабызып радио сөйләргә яттына.
Шунда отырған бір мәрхаб әби, қарт қана әби бетінде. Хей, тапқанлар тилелер деп білелер мекен дей, темірчібіктен тауы шыры ештоле дей, кімді болса ел арасына силеп отыра тұрғандар әлі деп әтті дей. Міне біз заманның нечек өзгеріші бұл вақытта шундайрақ. Анасын читтен де достары чыраша силеп кетелер. Міне Нұрлаты районының бірілі ауылынан тәлғат бұстым. Хырмат өлен сейлей. Спектакльдар қойып беребізді. 71-ші елді Фомаға бардық дей. Сценарий бойынша дей, мен ешкіне егетір рөлінде бетінде дей. Яғни келді деген спектакльні сіз өзіңіз де білесіз екен. Оның біздің әлі Чаллыға да келгендер бұл спектакль білен. Бұл спектакль біле түгілінде, башқа спектакль білен. Яраталар шул Фомалар. Фомада бек қызық бола бетінде, мен ады сценарий бойынша ешкіне егетмен дей, таксида ерем де ақшам жоқ де, келіп де әбейден ешік шақым да де, әбей, таксида ердім да де, ақшам бітті де, бері әлі ақша деп әтем де, 5 теңге ақша, ол вақытта 5 сумзур ақша бетен де. Шунда де, алдагіретлерде отырған бір әбей де, таянып еретірген кәкір таян көтері де, имансызға бір, мен сеңа 5 сум ақшаны шу таяқ білән де, тігінде мұнда таксида көтет еткен де, ұятсызды келген де, пенсионер әбесіне ақша сырап де. Міне шулай еттіріп, әбейлер бет аптырап кетіп отырса, спектакль дәрежесіне кіріп кете тұрғандар. Шундай қызықлар да бар. Сіз міне шушы тұрмыштан алған шушы мәзәкләріне сіз енді әкірін топлап, китап бетіне шығара башладыңыз, шулай ма? Әйе, китап бетіне кейін шығарам да, язған бетінде. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Эфирда язмыш. Һәм инде безнең кунагыбыз Тимер Куллы. Кунак дип әйтсәк тә була инде, бит чөнки Татарстан Россия күләмендә генә түгел, дөнья күләмендә үзен таныткан чемпион Фәнис абый Нурдинов. Фәнис абый, сезнең үҗәтлегегез, холык-фигылегезгә караганда, сөйләшүегезгә дә караганда, сез бит инде мишәр җегеттән аңламыйча, шулай бит. Кайсы яктансыз? Мен Чермешен районының Искикали авылында туганмын. 1952 елның февралында туганмын. Әтием редакцияда да эшләп алды. Әтиемнен күреп тә шулай әзрәк язгаларга татындым инде әтием. Район хәбәрчесе иде. Безнең баштан Ленин юлында дигән газета чыкты. Анасын вакыты белән безгә күчереп алдылар. Нурат Октябрь районына, әтием шунда дуслык газетасында да эшләп алды. Анасын кире безнең Чермешен районына әйләнеп кайтты бит инде. Әнигез? Әнием дәресеңне әйткәндә колхозчы хезмәтендә чигендер үстерде. Без бала чактан әни янына кырга йөреп барайык. Чигендер алышырга, чигендерләр эшлидирегезме? Бәйе, анасын кезгә безгә капчык белә песок бирә торганнар иде инде. Шуны кыш буе ашап чыгарды. Сез гаиләдә ничә бала үстегез? Без 4 малай булдык. 4 малай. Әйе. Менә бу холыкыгыз күбрәк әнигәме сезнең, әтигә ошагансызмы? Шундый үҗәтлегегез, максатчан булуыгыз. Үҗәтлек ягымнан, яни ядыр дип уйлыйм мен. Әнигез шундый. Яни боявы иде. Шулаймы? Әйе. Йөзгә әтигә шатар. Әйе, әни шундый иде, усал иде. Боявы иде. Боявы хатын. Менә боевой дип әйтәсез, 4 малай белән башкача мөмкин дә булмагандыр инде. Әйе, шулайдыр да инде. Biz indi әни куа башлагач бабай белә әби янына кирип кача торган идек. Элек тел яшереш дигән нәрсә бар и, кайнатадан. Тел яшереш. Әйе. Әни кычкыра алмый, йодрын гына күрсәтә дә, бетте без кирип утырабыз бабай янына, киләлми. Тел яшерә. Менә шундый заманларда. Әйе, бабай алдында сүз әйтә алмый. Менә шулай инде, әйе. Аннан соң тынычлана инде, әни кызы бала бит инде 4 малайында. Әйе. Беребез шук булып үстек бит инде 4 дигән шикелле уйнап килеп. Менә балачак, менә шу хыялларыгыз, ул сезнең менә кичкенәдән үк спорт белән бәйлидеме? Кичкенәдән алай спорт белән бәйле булмады ул минем. Менә бу инвалидлар арасына кирип киттем бит инде. Инвалидлар сабантуенда катнаштым ди. Татарстанга бардым ди, беренче тапкыр 2006 елны дим инде. Менә шуны Татарстанда катнашасы килде. Аннан Россия чемпионатына бардым бит инде. Россия чемпионатында бардым. Международный турнир Золотой Заиска 4 ел баштан бардым, анасын тагын бардым. Золотой Заиска еребинде. Бердилер мастер спорта международного класса Золотого Зайца деген дәрәҗәдә бердилер. Анда да бик озак кына ердем. Шулай барасы килә бит. Баштан барам дип кайтасың инде. Кайтам да, хатыныма бүтән барам дип, янын тынычландырырга кирәк бит инде. Әпәт акча җыярга кирәк, әпәт барырга кирәк хәзер. Менә хатыныгыз сезгә сүз әйтмимсең, бу бүтән гаилә бюджетындагы акча бу чемпионатларга йөрүгә китә дип ачуланмыймы сезне? Яисә инде сезнең спонсорларыгыз бармы? Андый тавышлар була. Ияләшә инде теге урысның мәкале бар итә, время ранный дип.
Şulay deyip, mine hazır indi men Gretsiyadan qayttım etende bu, may ayında. Gretsiyadan 2 bronz alıp qayttım. Ütken yıl bulgan men çempionat Avrupada buldum Bulgariyada. Bulgariyada уже 2 altın medal algan edim. Bana bu yıl şekillenmem başarmı. İli başkalarının şekillenmemi köpmeyi. Yana sportsmenler gelip durabı. Zor ayırma bitin. Ütken yıl 2 altın bile qayttım. Bu yıl 2 bronz bile gene qayttım. Ütken yıl çempionat Mirada 5. orun aldım bitindi. Avrupa'da 2 altın Mirada. Men baya sizin sözge şunu aytam endi. Siz aytdınız bitindi ücretlik mi? Bu bitindi benim infarkttan soň kiri 17. yılında, 18. yılında, 19. yılında Rossiya çempionu buldum bitindi ben. 16'da bitindi benim. Şumtervaniya buldu 16, 17, 18. Şolay da kireylen qoy Rubi Sabiga indi siz isbat ettiniz mi? Rubi Sabiga isbat ettim. Әлі birsinde şaltırazıp ettim de Rubi Sabi sizin aytgan sözünüz menge metem aytgan sözünüz действительно bitmeden. Mine şolay sizge bek zor rahmat Rubi Sabi metem şol siz da metem meni üzün mecbur etti üzümni kirden sportga ayak basarga dedim bitindi. Mine hazır Ruminiyaga baraga oktyabr ayında. Ruminiyaga barıp bulmayındı. Mümkünçilik yok. Yıl akşa kerek. Şol xатын bitinde ezerek tavuştana da indi. Ekirtingen aytem de anasın tağın bir jayı kelip çıga da. Ya kimdir birersi yerde bit, bulay jayı çıga da indi tağın ketip baram. Mine hazır Ruminiyaga barıp bulmaydı de tanıştandırdım yani. Neyde dekabr ayında Moskov'da Avrat Yetiki boyunca Avrupa çempionatı oldu. Men hazır ştangalarda köterip bitinde, ştangada köterem, ağırlık köterem de indi epet. Ana şu ayakta infeksiya, ütken yılda hazır şu infeksiya buldu ağırlık köterdim de, infeksiya kalgaç, askılkalar kalgan endi, dersine etken. O üzün sizdiredir indi. Bu yılda invaytlar sabantığında, yok bitinde şu ştangalar köterdim. Anasın meydanға çıkıp tağına ştanga köterdim bitinde, şu yaşlar bilen, niye tağın köterge bitinde. Özünüz de anlaysınız ayıbıydı. Üzüm de bilip duram indi. Abine bu sizin yolunuzunu devam etişi bağlarınız neçik? Bağlarınız kızıksına mı? Yok, onlar bu neyi bilen kızıksınmıyorlar. Nerseye kiregi var deyip kineydiler. Yüz işi bile de, iletişiminde gireşlep bilirler. Birisi de kızıksındı. Mine küp ipteşlerim ete bitindi. Kilge şimdi benim %17 medal hazır ayıbıydı. Bir trayot nevratım etip koyduydu. Şimdi mine bu medallarını sat da bardı hazır mine ete. Medal satıp barga olsam ete, men anda barar gireriyim mi? Şu medallarını okatan da şunun şatla öyle yaşayayım mı etem? Hazır invalidler arasında da 35 yaşke şatlığına katlaşırga deyler. Bizni kertmeyler men. Mine hazır veteran invalidler arasında veteranımız katlaşıp biri. Kandidat master sport aldılar indi. Alarını min terzi üzüm şekillendirdim indi. Rişat Fayzulin degen, Nikolay Bertnikov degen, İlşat Mingaliyev degen yigitler, kandidat master sportlular. Alarını da katlaştırmıyorlar hazır invalidler arasında. Bir varyant ana veteranlar arasında katlaşırga indi. Bu yıl Saban toyunda katlaşkanda da üzümün iki uçinigim nak etip karşı taralar hazır. Siz trener işinde alıp barasınız mı? Şulay üzara mine ittişler invalidler arasında da kengeçlerimi de verip birge yarışlarda katlaşıp birge şulay şekillen geliyiz indi. Yarışlarda. Özünüzün tilaginiz yok mu? Öz mektebinizde buldurga balalarını öğretirge, terbiyelerge arım spor boyunca. Biz mektebim yoğun, ondan nerse yok. Bir tilagim gene var. Benim yüzümün bilme var. Kileler, yigitler birge şekillenemiz şulay. Vakıtı bilen indi. Biraz sarayında bence bulgan vakıttan itkende benim birine tilagim var o. Şehir yetekçilerine, Tataristanımız yetekçilerine, şehirde invalidlarının sport kompleksini bulduru. Bu bir ağır mesele indi. İnvalidlerge bir caylı olur. Tırlısı bir tenis bile şekillene, kimdir tiyaj oluyor, diyetiki bile şekillene. Bizde bir bar indi çukuraklar da tiyaj oluyor, diyetikini kurseter. Şu invalidler, ayağa ortkanlar da yatkan kilis, vıjım, löje ştangı deyimiz bitindi. Olay şekilleneler. Bir küptürle bitindi. Tenis oynarga, boça oyunlar oynarga, plavandega, bar bizden bir kulsuz kızı. Tradisiyon sport saraylarına jirge oңайсыз mı ne? Bizim bitkoleşlikler de var mı? Yok, anda mümkünlükler yok mu? Mesela şul panduslar, şuluqlar yok mu? Anda mümkünlükler. Mine onların yırtırga bitinde maşinası da yok, caysızrak indi o. Eğer de bir ayrım sport kompleksi olsa zor olmagan indi. Yeziği boyunca invalidler gelirler de şekillenirler idi.
келешекте бәлки уйлап карарлар, ул нәрсәне булдырырлар. Айрым спорт сарайлары көбенде ул безнең. Тренерлар бар, менә безнең Муса Виракзамов дигән тренерыбыз бар. Мине дә тренировать итә бит инде ул, шулай иттереп. Аннан соң Илдар Файзуллин, Алик Борисович дигән тренерлар. Безнең йөриләр күп. Арым спорт буенча чалда безнең хәзер шөгыльләнүчеләр күп. Сабантуйда элек Билбау белән көрәштеләр. Хәзер Сабантуйда күп көрәш белән чыгалар. Яшьләр, ылык кешеләр хәзер чыгарга оялалар. Яшьләр хәзер тренировать иткән 60 килолы егетләр 100 килолы иратларыңа манчила куя инде менә шулай иттереп. Хәзер хатыннарына нигә керәш? Хатын сүгәди. Бер сарык машап битердең, шакмак кадәрле малайдан җиңдереп кирдең диләр. Менә шулай иттереп ялалар мужикларда. Яла. Хәзер яшьләр керәшәләр. Сезнең нинди булса официаль кагазлар белән тәкъдимнәрегез бармы? Чыкканыгыз бармы? Менә шундый үзәк булсын иде инвалидлар өчен дип. Бер тапкыр шундый булды. Мин спорт комитетка барган идем шул инвалидлар мәсьәләсендә. Миңа шундый тәкъдим ясадылар. Без сезне 2000 ярым бадай полуставка коябыз ди. Инвалидларны тренировать итәрсез ди. Миңа мәтәм ставкасы да кирәкми. Әгәр дә мөмкинлек булса, мәдәм Витязда шөгыльләнсеннәр. Мин ставка өчен дә йөрмим иде. Мин шул вакытта әле үзем мин теге чемпионат Европаларда, Россиядә катнашып бергәч, бесплатно йөрим инде. Инвалидларга бер шөгыльләнү өчен инде 50 сум миннән да. Шулай куйганнар иде. Хәзер тегендә директорлар үзара вопрос килеп чыккан. Әгәр дә бу инвалидларны хәзер без монда йөртсәк, алар безнең Витяз спортчылары була. Без аларны киләчәктә спорт ярышларына Россиягә, Европага барса, безнең спортчылар булгач, без аларны спонсировать итәргә тиеш булабыз диеп, бу нәрсәне туктаттылар. Хәзер менә шулай итеп андый нәрсә булмады бер. Шундый ни белән мин мөрәҗәгать иткән идем. Инвалидлар миңа әйттеләр дә, мин теге арам спорт белән шулай итеп, нитеп тотынгач бит инде хәзер. Тегеләрендә яна башлады, күрсәтәләр телевизордан, тапшырулардан, тегеләрендә катнашасы килә егетләрнең. Мәктәп катнашу өчен була гына булмый, тренировка кирәк. Егетләр тренировка, упорная тренировка. Это ничего не даст. О, будем тренироваться где так, менә шулай дигән идек. Менә шулардан чыгып та әйтәсем килгән иде инде минем. Шәһәрдә берәр төрле инвалидлар өчен спорт комплекс булдыру турында дип инде. Бар күбесенең теләкләре. Кем белә, бәлки насып булыр. Да. Эфирдә язмыш тапшыруы, әйткәнемчә безнең кунагыбыз армрестлинг буенча дөнья чемпионы Фәнис әфәнде Нурдинов. Фәнис әфәнде менә сезнең китапларыгыз арасында күреп торам Иске Кады авылы дигән китап. Бу сезнең язуга сезнең сәләтегез бар, ансы турында сөйләшеп беттек инде. Бу китапны язуда сез үз төшеришегезне кертегез, шулаймы? Сез авылның тарихы белән кызыксыныпмы? Бу нәрсә белән башланып китте шушы эш? Моның сәбәбе шулай. Безнең авылда бик абруйлы кеше бар, Галимҗан абый. Галимҗан абый сугыш ветераны, офицер кеше бит инде. Сугышта да булган инде. Ул күпчелек партия шма секретары булып, колхоз рәисе дә булып эшләгән кеше инде Галимҗан абый менә монда. Ул Галимҗан абый авыл турында материаллар тупларга тыңган иде. Үзе авыру килеш җыйып атты хәзер. Мин кайтып бердем. Галимҗан абый, давай материаллар туплап бетерегез әле. Мин анасын әйтәм ни. Ничек булса бастыру турында уйлашырбыз дидек бит инде. Туплады материалларында ул хәзер. Безнең материал туплар үзара сөйләшеп киттек тә хәзер. Иван Грозный Черна барып тоташа. 1550 елларга хәзер. Ничәле шулай булды икән аның тарихы дибез. Халык сөйләү, билгеле риваятлар юк, әйтү юк хәзер. Излим хәзер Илдар Кияновка чыкты мин монда, Казанга ТНВ каналына. Мәтәм шулай Илдар. Ничек тә булса телевизордан мөрәҗәгать итеп булмый халыкка. Ишеткәнем бар безнең авылның тарихын җыйган булганнарда. Аны студентлар килеп алып киткәннәр. Берәрсендә юк микән, каядыр юкмы шулай дип. Илдар бер вакыт звали итә миңа ТНВ каналыннан хәзер. Фәнис абый мин андый кешене таптым ди, Аксубай районының Түбән Майны авылында Рафик Насиров дигән кеше бар ди, тарих фәннәре кандидаты ди. Ул бөтен тарихны белә ди. Мин аның янына барып эшләдем. Материалны җыйдык, авыл тарихын. Сәйфи Вайҗирак дигән кеше безнең кызыбызны архивка ибәрдек, ул алып кайтты. Безнең Тәңгәл килә. Хәзер районнан хакимият урынбасары Мугизов Әмир Сәлимович егетләр мин монда эшләгәндә ди, ярдәм итәм ди, нефтяниклар ярдәм итәбез дип әйттеләр ди. Давай бу китапны җыеп туплап калдырык ди.
Hazır tezgine bu tagın jargatындық bütün материалны biz ялгыштык бит инде 1550 yıllarda deyip. Bizning 1701 yılda Qadi tarixi barlıkka kelgan 1701 yıl. Biz arxiv materiallarına to'g'ri keltirib topib bu narsani ishladik. Galimjon abi o'lib ketgach bit endi Galimjon abi o'lib kitob yosilmacha qoldi. Mening aytgan amanatim bor edi, mana u Galimjon abi. Ofitser Sovetskiy armiyamizning so'g'ish veterani, bek darajali kishi edi bit endi Galimjon abimiz. Men uning Galimjon abining xotiralari degan kitobini chiqardim bit endi amanatimni o'tab. Bu kitobni chiqarguncha qadar endi. Hozir G'ismon abi Murtajin bor bizning avulda. Tataristonning ot qozongan madaniyat xizmatkari Galimjon abi boshlagan ishni G'ismon abi davom etib bitirdi. Materiallarini jiydi avuldagi. Rafik Nasirov da qo'shildi bit endi. Men azrak Challı'nın yangalıklarını berdim Challı'dagi hollar turunda kimler barligini, nelerin Mugilov Emir Selimiz maddi yardım etsa biz Challı'da bastırdık da bu kitapni. Mana shulay ettirib bu bizning tarix, avul tarixi barliqqa keldi. Bek zo'r istalikli voqea bo'ldi bu bizning avul uchun endi. Hozir xalq tag'in siri tirik qaysi bir saytda, vat bizning do'ng'izchilik metirtmagan sizdek. Do'ng'izchilik metam tarixda yelkanda o'zgarib bora o'tirmiz. Bunda chin chigorak qachon qadining barliqqa kelib metam. Chin chigorak. Ama endi planlar bilan yashaysiz. Yozuv bo'yicha balki mal tag'in kitoblar ustida ishlaysizdir. Har nendek xizmat ustida mana yozuv bo'yicha olay ishlaganim yo'q. Mana bu mening sport turida necha yilga men hozir 14 operatsiya satdim, 14 narkoz aldı deydi. Şu operatsiyalar turida nechik yozib bir kitob yozib chiqargan chiroqda istalikli bir bo'lar degan fikrim bor. Shundan da yaxshi fikr. Nishin deganda aytganimcha bek ko'plar tushunkilikka berilganlar shu o'g'rilardan so'ng hamma o'zine ko'ra bu tushunkilikka berilmas uchun bir ne bo'lar edi? Nechga aytayim endi, yordam bo'lar edi shunday kishilarga o'qib, o'zlarini qo'lga olib yashar uchun intilish olsin uchun bir yordam bo'lar ishlaydi deydi. Sizning so'zingizga quvvat yasab shuni aytasim kela, Idil Ural Xayriya fondi yetakchisi Abdulmanov dedim bitindi. Rakit Cevdetich. Ul bitindi bunda xat yazdı. Mana fanisti ko'rsatasım keladi, что invalidlar arasında da shunday bor bizning sportsmenlarimiz boshqalarga o'rnak bo'lib yasab, fanist shunda chiqish jasab qaytadi. Invalid bilan yana tishtiralib qolmagan, tilagan kishi sportning turida da shakllarni oldi degan. Xat shaxmat ekan, shaxmat. Mana bizning elda ko'platib kerak. Turizmga borib ketdilar boshqariga. Onda bir yigit biz kandidatlik master sporti pa turizmi degan daraja olib qaytdi. Mana onda da turli sport menda Sergey Kruglov degan yigitimiz bor. Olib qaytdi, shaltiratdi. Mana bu yilda men hadi o'tadim deb master sportga kelasi yilga master sport ism olamdi. Darajada. Mana turda bir shaklda. Sport ülkəsində tağın aytaq yazısız o'shunda zor planlarım yo'q deysiz. Balkim sport ülkəsində bardır nində bo'lsa, shu Ruminiyaga boru tilagidan qoladi tağın indi planlar bilan yashaysiz. Dekabr ayında Chempionat Avropa bo'la, Avroatletika bo'yicha. Anda shu lapet shtang indi xotinimda shuga indi grijing bor bitdi, qo'ya borasan endi de. Grijim metam. Mana shu sportga boramda intilasan, ben jingam metam. Tag'in bir türlü barıp qaytam da rahatlık alıp yaşar yattıram endi bütün dünya manıtıp. Mana şul yerде endi sport. Bir türlü rahatlık alam. Yem tavam şunlardan. Mana şul medallarim şulay elinip tura. Hem sizin balalarınızın mana şulay deb aytib ko'nglingizni tushirmayman. Nik kerak o senga deb aytgan so'zlari balalarning. Yatesi yerganda aytgan biz ko'ramiz endi yafalar bilan eresinglar. Mana şul. Aniqlar? Aniqlarning da mana kechagina bir anam kelgani alma jeyip ketdi, ansı sportni yarata. Kulturashtirga da, yegariga da, velosipedda da shunday tilaklar bor. Balki mana babasining yo'lini davom etar. Shulay. Anasi maktabga chaqirganlar bitindi, avulga qaytib kelam. Maktabda o'quvchilar bilan uchrashib, bir-ikki yigit mana shulay kirib ketdi. Mamada sharoyatga borib beramiz hozir. Mamada sharoyatdan Usali yigit Mirat Zaripov degan yigit. 9-sinfdagina o'qiydi bo'ldik. Biz Mansur Safin bilan qo'shib o'ramiz. Mansur Safin Rossiyaning ham Tataristonning yozuvchilar birligi a'zosi bo'l. Tarixchida, o'zi mayor zapasida, tarixida begayet bilan butun narsani endi.
Шулай мені таныштырган вакытта инде менә балалар белән ашканда, менә ди сезнең алда ди спорт мастеры утыра ди, Фәнис абыегыз ди кул көрәше белән ди. Эй балалар, әйдә бу көрәшеп карыйк әле киләләр, көрәшәбез, тотышабыз. Шуннан бер ике егет кул көрәшенә кереп тә киттеләр. Әле һаман да хәбәрләшеп торабыз. Мират Зарипов елда Мамадыш районы батыры кул көрәше буенча да җиңеп бара инде. Үзебезнең районга Чермешан районы Искали авылына алып кайттым бит инде язучыларны чырашуга. Мансур Сафинны, Гали Әхмәт Сафинны, Рәшит Бәшәрләр белән шулай бергә аралашып, укучылар белән Зифа Кадыровны чакырганнар. Бер елны Зифа Кадыровны алып кайттым. Менә бу тарих мәсьәләсендә бер нәрсә безнең бит инде Габдрахим 30 имәне ягы дибез. Безнең Иске Кади авылыннан Яңа Кади авыллары чыккан. Габдрахим 30 имәне Яңа Кадида туган. Тарих буенча кадәзрәк буталыш бар. Габдрахим 30 имәненең әтисе булган Леногорский районыннан Тимәш авылыннан диләр. Тимәштән килеп Яңа Кайдан иләнгән диләр. Шунда Тимәштә әтисе үлгәч, Габдрахим 30 имәненең әнисе кире Яңа Кайдага кайта диләр. Моны Рафик Насиров шуны дәлилләде. Габдрахим 30 имәненең әтисе дә, әнисе дә Яңа Кайдинники, 30 имәненеке. Моны бу тарихка бик кирәкле материал булды. Факт, нәкъ шулай. Фәнис әфәнде, зур спорт ул әлбәттә төрле вакытлар була. Бар гаделсез очракларда була, шундый ничек әйтим инде, күңелсезрәк очракларда була дигәндә бит менә балалар санагында. Сезнең тарихта шундый булдымы? Менә ничектер гадел хукум итмәгән, ничектер менә күңелне тырнап калган вакытлар булдымы? Әйсә, һәрбер җирдә дә менә идеаль, чиста рәвештә җиңеп чыктыгызмы? Яисә сезгә тиешле җиңүне башка кешегә биргән очраклар? Менә минем Казаннан тренерым бер инде Равил Галиуллин, тренер. Казаннан ул безне алып бара бит инде команданы йөртә инде инвалидлар командасын. Равил Галиуллин белән инде кемдән инде кич барган, инде ничек икәнен. Равил Галиуллин үзе дә 47 яшендә мастер спорт алды. Мастер спорт дәрәҗәсен алды. Әле хәзер дә ветераннар арасында көрәшергә тотынды хәзер. Плюс 50 лет бит инде көрәштерә яшьләр арасында да. Менә бер вакытта хәзер Золотой заяц турнирында кул көрәштерәм хәзер. Кул көрәштергән вакытта мине бер летчик инде инвалид ул үзе бывший летчик көрәштерәбез аның белән дә хәзер. Куллар ышкынып китте дә, тегеләргә өстенлек бирделәр дә, победа диделәр. Бездә бар, әгәр дә дөрес булмаса апелляция дигән нәрсә. Хәзер Равил ышанып бирде апелляциягә. Әгәр дә мин оттырсам бит инде, күңелсез хәл. Отсам күңелле хәл. Тегелә кечле. Летчикка күңелсез була инде оттырса. Шул бит инде хәзер монда ничек тә оттырга ярамый бит, мәтәм монда оттырга ярамый. Керергә кирәк хәзер. Кердем бит инде, көрәштерәбез. Менә җиңдем, ой шатланып җиңен сулап куйдым менә шулай итеп. Хәзер Равил ядәми туңайс хәлдә кала. Апелляциягә бирде, хәзер шулай иттерде, хәзер шулай була дип. Бар төрле хәлләр. Үткән ел Европа чемпионатына хәзер Грек белән кердек көрәшергә. Чемпионатында финалга икәү чыктык. Финалга мин тыш белән чыктым. Әгәр дә финалда ул мине бер тапкыр атса, мин оттырган була. Хәзер финалга көрәшәбез. Безнең 2-дән 5-кә кадәр перерыв булды бит инде. Ял итеп ашап içеп килдек тә хәзер. Тукталым әйтәм, аның бит слабый ягы бар мәйтәм. Ул бит мәйтәмни. Минем Прохоров дигән Петр Михайлович Башкириядан бар. Фәнисти, если ты поймаешь, он твой дип тора бит инде хәзер. Мин моны тотып калдым да хәзер рассалап та куйдым. Хәзер тагын көрәшәбез. Без бит весовой категория, зур весовой категория. Мин сеңгәс Россия дип кычкыралар, Россия дип. Ул тавыш кабидәндә хәзер җиңәсе дә килә. Повтор көрәшәбез әпәттә генә бәрдем. Менә шундый вакытларда була. Финалга турыш белән кердем. Финалда аны җиңеп чыктым. Шулай. Ике кулга да. Хәрәмләшкән вакытлар буламы? Менә хәрәмләшеп буламы гомумән армспортта? Хәрәмләшеп тә була. Махотин Геннадий дигән малайыбыз бар безнең инвалидлар арасында. Бер юлы без аны 6 минут көрәштердек хәзер. Бу күптәннән җир, әле минем баштан җиргән. Мин бит
2006-да гына бардым дедім бит инде. Онысы 2007, 2008, 2008-дә әле мин гер күтәреп та шунда 2-нче урын алдым Золотой Заезда. Менә кул көрәштерәбез. Анда фау дигән нәрсә бар. Кулын тирсә менә тирсә подлокотниктан төшеп китсә фау. Ике кулын күтәрсәң фау. Моның беленмәй дә, менә көрәштерәсең бит. Менә көрәштерәсең бит. Теге кулы белән тиртеп йөрә, синең кулың подлокотниктан килә төшә. Аны беркем дә белмәй, судьялар да сизмәй. Резко тиртә менә шулай, подлокотниктан төшә. Хорошо. Ну, Гена, ты что делаешь, ты это хәзер откровенно. И ты научись, ты умей, и все бетте, бер сүзүк. Менә шулай иттереп иттем. Анасы алдым мин аны. Җиң баштагыларны шулай да беренче генә барып барыйм. Алды. Аннары сез дә старып киттегезме? Да, старасын. Шулай подлокотниктан тертеп, чиләдә менә шулай бетте бала. Тертеп беркем дә симә, судьялар да симчә кала. Бер нәрсә беркем белмәй. Сез әйтәсез бит инде, күп чыгымны арсырый дип әйтәсез. Шушы спорттан сезгә бәлкем дөрес тә сорау түгелдер инде, шулай да сорыйм әле, тамашачыларны да кызыксынадыр. Медальләрдән кала, тагын нәрсәләр сез отасыз бу? Әлбәттә, җиңү шатлыгы. Мин инде материал ягын әйтәм. Беренди файдасы бармы менә бу спортның? Медальләр дигәндә инде менә беренче урынга чемпионат мирда 15 мең акча бирәләр инде. Аннан элек инвалидлар арасында юл чыгымнарын түлиләр иде. Инвалидлар арасында йөргәндә. Бәлки фәрәрсе тыңлап торып, менә шуны ишетеп ярдәм итсә генә дияргә кала инде. Чемпионатларда шул Европадан 15 мең биреп кайтармыйлардыр икән. Чемпионатларның үзләреннән нинди бүләкләр бирәләр? Чемпионатлардан бер нәрсә дә юк. Безгә медаль, грамота, булган җирләрендә кубок бирәләр. Кубогы да бөтен җирдә юк әле бу. Шулаймы? Чемпионатларда кеше шулай дип уйлый инде менә. Сез инде үзем кайттым бер елны ни. Аякка операция 13-нче елны Кастыйлар белә, бездә инвалидлар декадасын Чирмешан районында билгеләп иттеләр. Мин Чирмешан районы кешесе буларак инвалидлар декадасына кунак ясап чакырдылар. Килеп кердем, Кастыйлар белән бит инде монда утыралар, хәзер колхоз җитәкчеләр диләр. Миллионер кайткан монда диләр хәзер. Инде миллионер мәтәм. Шулай сөйләп бирдем ярга да. Үзәкчәңә барасында кайтасың мәтәм. Теге миллионер ни дип әйтәләр бит инде чемпионат Европаларда, Россияларда, мирларда акчатып кайтабыз, шуны хәтле дип бит инде алтын медаль алган өчен дип. Тугу бит инде олимпийский уеннар буенча инде. Аңлашылды. Менә безнең Хамидуллиннар бар. Ишмурат Хамидуллин. Ишеткәнегез бар инде Хамидуллиннар. Арспорт буенча әриләр Инҗи Хамидуллинны. Чемпион мирлар бит инде. Неоднократный. Әтиләре Марсел Хамидуллин тренер булып берде бит инде. Марселгә дә мәтәм, нигә туктаттың син әле? Фәнис кешеләрдән акча сорап берип туйдым инде диде. Кешеләрдән акча сорарга йөрергә кирәк ди. Иш малай ди, ишсенә каян табып бетерәсең ди. Әлбәттә. Хамидуллиннар бөтен Татарстан, бөтен Россия ил күләм. Әлбәттә читләргә дә баргач инде миңа сәламәт үгәрәләр анда. Гидә Хамидуллинны югалдылар. Аңлашылды. Кечлегетләр. Менә бу минутларда сезне төрле тамашачылар карыйдыр, араларында бәлкем мөмкинлекләре шикле булучылар да. Менә андыйларга нәрсә әйтер идегез? Минем инвалидлар дусларга теләкләрем шундый. Әгәр дә кемнең дә шулай теләге бар икән, шул спорт белән шөгыльләнергә безнең шәһәребездә мөмкинчелек бар. Дартс дисәләр, дартс, теннис дисәләр, теннис, йөзәбез дисәләр, бассейннары бар. Айрым бөтен спорт кырылмалары бар, йөргә була. Мин теге общий бер терлектә әйткән идем бит инде, бер спорт комплексы дигән идем. Һәр вакытта теләгегез бар икән, шөгыльләнегез. Нәрсә дә булса бер төрле ымтылышыгыз, теләгегез булса, уйлагыз да тормышка ашырга кирәк. Бер тапкыр катнашалар да, кайдасы да булса бер спорт төрендә, булмый диләр, тукталып калалар. Алай булмый тукталып калып бер тапкыр белән генә җиңеп булмый бит инде. Ымтылгач бер төрле таканса башкарып чыгара кирәк эшләрне. Тырышырга кирәк. Бөтен нәрсә тырышлыкта. Әлбәттә шулай. Инде менә бүген сезнең сөйләгәннәрегезне тыңлап та, күпләр үзләренә бәлки мисал итеп алырлар. Сез шунында тере мисал бирешмәскә, максатыңа ирешергә. Чөнки кешенең ул мөмкинлекләр шикләнгәнме, шикле түгелме, кешенең теләгеннән тора шулай бит. Кешенең теләге бар икән,
Теләсәң инде нәтиҗәләргә дә ирешергә мөмкин. Шулай теләк булса хатынны да җиңеп була дидем бит. Семьядан да бюджетны билеп алып китәсәк. Әлбәттә шулай. Без сезгә сәламәтлек телибез. Исән-сау булып, әле бик күп менә шушы 117 дидегезме медалегез? 117 белән генә шикләнеп калмагыз әле. Коллекциягызны арттырыгыз. Әле бик күп ирләрдә Татарстан данын яклап сезгә чыгыш ясаулар насыйп булсын иде. Без инде сезгә хөрмәтле тамашачыларыбыз шулай ук зур җиңүләр телибез. Тагын бер атнадан очрашырбыз. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Очрашканга кадәр исән-сау булыгыз. Илия Хаямин шулай булсын. Рәхмәт сезгә, Замира ханым, чакыруыгыз өчен.